базасында беренче тапкыр оештырылган шундый чагыл тамаша. Туган тел телеканалы оештырган. Күңелгә рәхәт. Нәрсәләр беренче тапкыр качандыр булырга тиеш. Һәм бу чара чынлап булырга тиеш иде. Качан булса да, бәлки иртәрәк, бәлки соңрак. Ул бүген булырга насыйп булган. Ничек дип әйтим инде? Мин беренчедән барлык коллегаларымны күрүемә шатман, менә шундый атмосферада, шундый форматта. Без инде кайда гына очрашмыйбыз. Кайда гына сәхнәләр ул сәхнә, ниндидер корпоративлар ул корпоратив. Ә менә без менә шул кунаклар ролендә безгә юнәлтелгән ниндидер сүзләр, мактаулар, рәхмәтләр. Мондый форматта без хәтта бераз өйрәнмәгәнбез дә шикелле, бераз үзебезне башта теге сәерсенеп тә карап тордык. Ә бит уйлап карасаң без дип әйтәм, бүтән коллегалар, менә иҗат эшен алып барган коллегалар, чынлап та эшебез җиңел түгел безнең. Чынлап та каягыт неблагодарный хәтта эш. Без шунда кайчан без кирәк кешене шатландырырга, кешене көлдерергә, кешене мактарга, менә шунда без кирәк. Ә безне мактарга баягы вакытта калмый кебек. Менә шуңа да мин бик шатман үземнән дә бигрәк, менә шушы барлык коллегаларым өчен. Аларны бик хөрмәт итәм барысында. Чынлап та алар талантлы егетләр, кызлар. Алар менә шушы егетләр, кызлар бүтән башка профессия эшләрен башкарып чыгырдай егетләр, кызлар. Ә менә аларның эшләгән эшен миллионнар эшли алмый. Менә шуны аңларга кирәк. Шуңа күрә мин уйлыйм, алар барсы да игътибарга һәм ихтирамга лаек. Һәм бүген шушындый чараны оештырып, менә Туган тел каналы һәм Азат Галинович, мин уйлыйм, зур савап эшләделәр үзләре өчен һәм зур хөрмәт күрсәттеләр минем безнең артист халкына. Артист халкы дигән сүз бар бит инде. Әйе, артист халкы. Бар шундый халык, ул күп түгел, ул бик бүтән кешегә дә бирелмәгән артист халкы рәтендә булу. Шуны белергә кирәк, шуны җаваплылык икәнен дә хис итәргә кирәк. Шул вакытта баягы менә шундый очрашып, гади гына ялда итәргә кирәктер.